Быйыл ошлыкка бәя нинди булыр? Хәзер Татарстан игенчеләрен яңгырдан кала борчыган иң төп мәсьәләләрнең берсе шул. Кышын 4 сум 50 тиен торган былтыргы ашлыкның калганын быйыл җәй 3 тапкыр кыйммәткә саттылар. Районы белән ул 12 сумга менде. Әлеге бәя яңа уңышка да куелырмы? Фаразларны Рания Абдрахманова тыңлап кайтты. Бу безнең инде быелгы соктырып алган урожайыбыз. Көзгө арыш. Һәм хәзер аның килосын 8 сумга сатып алырга әзер оешмалар бар икән. Фермер Илмир Габдриев былтыргы ашлыкны язын 12 сумга җибәрәм. Соңгы 20 елда бу иң кыйммәт һәм файдалы бәя иде ди. Убыркы вакытында дистопливларда бик кыйммәт бит инде. Күп фермерларга, хозяйстволарга бер сыра дистоплив сатып алып китү өчен бу бәя именно убыркы вакытында бик яхшы бәя дип уйлыйм. 3-4 класслы арпа будайны 12 сумга сату авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре өчен искиткеч әйбәт бәһа. Күп фермерлар әзрәк действительно йөзләрендә елмаю чагылды, шатлыгы. Шуңа күрә быел да шушы 12-13 сум булса бик әйбәт булыр иде дип әйтәбез. Һава торышының булай көйсез торуы ашлыкның бәясенә йогынты ясамый калмас дип саный аграрийлар. Чөнки булай яңгырлар явып торса, урып җыю кичектереләчәк, чыгымнар да арта, димәк, ашлык та әзрәк булырга мөмкин. Булар барысы да бергә әлбәттә бәягә тәэсир итәчәк. Балык бистәсе районында 46 мең гектар җирдә бертекле культуралар үстерелә. 80-гә якын крестьян фермер хуҗалыклары бар. Алар ашлыкны Россиядә генә түгел, чит илләргә дә җибәрә. Былтыр әйтик 77 мең тонна сатканнар. Алар зирнаны бүгенге көндә бик сатырга кызыксынмыйлар һәм шуңа күрә аларга зирнаны 40 килеш алып, амбарларга салып, саклау җайлары уңайлырак инде. Яңгыр еш яугач юеш ашлыкны отышлырак файдалану юлында тапканнар. Алдык менә плющилка и сәгатенә 30 тоннага якын зерно сыпчыган инде. Дымлы ашлыкны шулай куллану урып җыюны тоткарлыксыз алып барырга да ярдәм итә диләр. Татарстанда соңгы 5 елда ашлык бәясендә кискен үзгәрешләр булды. Уңыш иң күп алынган 2017 елны будайны әйтик килосы 7 сумнан саталар. Аңа кадәр 1 ел алдан ашлык 1 миллион тоннага азрак була. Бәясе дә 3 сумга кыйммәтрәк. Сейчас рынок Фаразларга авыррак, тик шунысы билгеле, 2017 елга кебек кискен үзгәреш булмаячак. Әйтик, былтыргы шушы чор белән чагыштырганда 50 тиенлек кенә аерма бар. Былтыргы уңыш күп калмаган, шуңа бертекле культураларның бәясе хәзер бер төрле торачак дип белгечләр. Тотрыклылык исә киләчәктә бераз генә бәяләр үсешенә дә китерергә мөмкин. Әлегә илнең авыл хуҗалыгы министрлыгы ашлыкны сатып алу бәяләрен игълан итмәде. Балык бистәсе районыннан Рания Абдрахманова, Андреас Тальцев, Яңа гасыр.